Сессияның көн тәртибендә 6 мәсьәлә каралды. Беренче мәсьәлә район советының 2021 елның 14 декабрендә кабул ителгән Мөслим районының 2022 елга һәм 2023-24 елларның планлы чорына бюджеты турында карарына үзгәрешләр кертү хакында иде. Әлеге мәсьәлә буенча финанс бюджет палатасы рәисе Наиля Бубекова чыгыш ясады. Внесение изменений в решение о бюджете обусловлено дополнительным выделением средств из республиканского бюджета и необходимостью внесения соответствующих изменений по расходам бюджета района. Наиля Бубекова 2021 елда Мөслим районында бюджет үтәлеше турында отчетнада раслауны сорады. Üçüncü мәсьәлә районда иҗтимагый совет төзү турында иде. Әлеге мәсьәлә буенча иҗтимагый совет рәисе Рушат Султанов чыгышы тыңланды. İctimai Sovetning ish yo'nalishlarida davlat xizmati ko'rsatuv shartlarini beysiz belgilab, rayonda davlat programmalarining o'talishini kontrol etib kabi javobli ishlarda bor. İctimai Sovet graflarining so'rovlarini e'tibor etdi. Her müracaat öğrenir tiyişi uyuşmalarga yetkililer müracaat etişiga cevap verirler. Җәмәгать оешмаларының төп максаты халык мәнфәгатьләрен кайгырту, халыкның рухи ихтыяҗларын канәгатьләндерү юнәлешендә эш оештыру. Рушат Султанов иҗтимагый советның нигезләмәсе белән таныштырды һәм депутатлардан аны раслауны сорады. Район контроль хисап палатасы рәисе булып эшләгән Вячеслав Хритоновның гаризасы нигезендә аның вәкаләтләре вакытыннан алда туктатылды. Әлеге вазифага Срурова Лилия рәис кызы тәкъдим ителде. Сессияда бали булмаган балалар эшләре һәм аларның хокукларын яклау комиссиясын төзү турында карарга үзгәрешләр дә кертелде. Барлык мәсьәләләрдә Мөслим муниципаль район советының 4-нче чакырылыш депутатлары тарафыннан бер тавыштан расланды. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.